Рәхмәт Миннуллин Манауов. Капканы ачып киркедә, уканы бетермәдә мин аны. Кәйфәтә әллә нинди, аягында ялтыр килеп торган ботинка, өстендә буй-буй костюм, муеннан чәчәкле муенчак бәйләгән, кулына сумкага ачкан әйбер тоткан. Бөтен авыл аяры бәрәңге ала, шушы ялтыр ботинкасы ялтырып ярый, баскыч өстендә саяк ялап ята иде. Күреп алдында маны, каршысына әрәп чыкты. Тик ят дигән була, ятмый-ни, хуҗам чыгып егермегә булса. Буй штанын умырып төшерә идем хуҗа. Кереп ят, хундыр. Дигәчтә киреп ятмый әле, бер кереп тайпылды да ырлап торды. Хуҗам белән кул биреп күрсәтә бу. Исәмәти, ни хәлдә дип сорады. Аныдан алдын минем хуҗам малаем булып чыга. Икән иш, алайса нигә мин аны беренче тапкыр күрәм. Аны быел 3 яшь тулды. 3 ел буена нигә бер мәртәбәдә дә кайтмаган. Әни ни хәлдә диде. Минем хуҗамныкы бик каты чиргәннән. Кем белә, бәлки чакырып кайтаргандыр, анып менә карган. Кәшәрә алдын үгезеп беләсә. Әйтелгән әйтеп эрештәмәләр. Ни булса шул булсын. Хуҗама нәрәп айга кереп китә бу. Минем дә саякның элнеп тәперәм дип баскыч астында шудым.